Достар, сізден бик көп сұраулар келе. Сен шешіңді нешік қарайсың деп. Һәм менә мин бу сұрауға бүгін жауап берем. Кеттік. Алып кетсең, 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 кетсең. Біріншіден, мен феннар белән, плойкалар белән кулланмаска тырышам. Икенчедән, минем кебек озын чәчләрне карау бик җиңел түгел. Хәзер минем тулырак җавап бирәсем килә. Мин чәчләремне төрле шампунь белән җуынам. Ә менә хәзерге вакытта профессиональ шампунь Matrix дип атала. Миңа бик нык ошый. Ул кыйбатырак. Очсызлы, шундый җайлы, рәхәт шампуньлардан әйтәсем килә. Шауны бик очсыз һәм миңа бик ошый. Икенче этап бальзам. Миңа менә бу шауның менә шушы бальзам ошый, бик нык ошый. Бу очсызлы маска. Миңа бик нык ошады. Аның белән чәчләр бүтән төрле. Менә бусы дагы мин Израильгә Сабантуйга барган идем. Менә шунда җыеп кайткан. Менә бусы Израильнең үзеннән алынган. Бусысына вообще нык исем китте. Мондый маскалар була икән дип. Анда косметика менә мондый. Бу масканы Казанда точно табып була. Бүтән торговый центрда дип әйтсәк тә була. Мәсәлән, Мегада. Lush дигән компания. Кыйбатрак әлбәттә, но маскалар әйбәт. Дүртенче этап. Менә. Майлар. Менә бу май профессиональ кибетләрдә сатыла. Бу чәчне ялтыратыр өчен. Бу Next. Бу майны мин инде икенче тапкыр кулланам. Миңа бик нык ошады. Моны чәчнең очларына сөртәсең. Аны сөртер өчен иң беренче уч төбенә 2 тамчы саласың, аннан соң кулыңны Estelle, bu чәчләрегез буталанып киткән чакта, моны сибәсез дәгез, һәм тарыйсыз, ул җайлап җибәрә. Һәм менә мин аны хәзер сиптерәсем дә килә. Нинди җайлы. Тагын бер тәкъдим. Зинһар өчен чәчләрегезне буямагыз. Әзрәк кенә буядым, но ләкин минем чәчләрем әзрәк кенә бозылды. Шуңа күрә буямагыз. Әзрәк кенә чәчне буяганнан соң сөртә башладым. Бу химический, механический әйберләрдә бозылган чәчләр өчен. Без 8-15 минутларга точно булабыз.